сөйлә дисең. Нәрсә сөйләргә соң? Белә инде аны кешеләр. Ул чагында, сугыш заманында, бик күп иде минем ишеләр. Газиз киткәч, бер ялгызым калдым. Тәрәз төбендә калды гармуны, телләрендә калды бармак изе, колагымда калды бармаңы. Туйда кигән ак күлмәге калды, бер тапкырда салып юмаган. Йөрәгемдә мәхәббәте калды, һәм баласы калды тумаган. Башта юлдан, аннан окоплардан көндә килеп торды хатлары. Мин аларның юлын юлы белән, сүзен сүзе белән ятладым. Өчпочмаклы хатлар килгән чакта, якын кебек иде аралар. Сөйгәнемнең исәнлеген әйтеп тора иде бит алар. Алары да ләкин килмәс булды. Килер, килер дип көтсәм дә, төшләремдә юллар күрсәм дә, әбиләргә хәер бирсәм дә, почтальоннар читләп үттеләр. Шул хаттан да мәхрүм иттеләр. Улым туды. Һәм шул көнне алдым. Атасының үле хәбәрен. Башка бер кемгә дә күрсәтмәсен. Хәбәрләрнең мондый хәтәр. Башларыңны ташка урып булмый. Үлем булмый, үлгән артыннан. Итәк тулы бала күтәреп тә ятим калды бит хатыннар. Онытасым юк. Бер көн төнлә кемдер килеп ишек шакыды. Газиз дидем. Бер исерек иде. Кем мен әйтәм сине чакырды? Авыз йыра. Имеш, барбер түгелмени? Газиз үлгән хәзер кайталмас. Яш гомерләр имеш ике килми, үкенерлек булма картайгач. Кабахәтне жан ачуым белән, уклау белән куып чыгардым. Үзе тагын күп сөйләнмә дигән була. Дәшмәдем, түздем, чыдадым. Гарлыгына ләкин түз алмадым. Бер утырып, үксеп йыладым. Иң авыр әле монысы булмады. Сугыш беткәч булды авыры. Май кояшы җиргә нурын сибә иде, ява иде ләйсән яңгыры. Бүтән кеше каршы ала иде сугышлардан җиңеп кайтканны. Шул көнне улым беренче кат минем әти диде, кайтамы? Кайта дидем. Мин алдадым аны. Үсә төшкәч үзе аңлады. Мин бит үземдә гомерем буе үземне шулай алдадым. Кабат иргә чыкмадыңмы дисең. Бу күпләргә сәер тыела. Заманында чыксаң була иде, йөрмәделәр түгел, йөрделәр. Күрше авылдан берәү озак йөрде. Гашыйк иде төсем, холкыма. Бер көнне хәтта атлар җигеп килде. Әйдә, киттек диеп минем йортыма. Сиңа бирер алтын тауларым юк. Мәхәббәтем диде бармалым. Онытылсын, улым үссен дидем барма.
Китте бахыр, шитте еріп қайтты. Ә мен хаман дуада қассыман. Ул тағын менім янға келді. Соңа қалып келген яссыман. Ғымыр бойы ялғыз яшәмәссің. Шық гіләндәм деді, қыстады. Кішілерден хәзір ұят дедім. Улым үскен дедім, шықмадым. Улым хәзір нәқ атасы төсле. Төсі башы бөтін келеші. Кеше кешкі ойынға алып шыққан әтисінің тальян гармонын. Үйренмәсін деген едім дә бит миннен қашып өзі ойнаған. Мұнысында жоғалтырмын төсле. Йоқлардан қорқып уянам. Имен болсын бір өктің ялар. Имен болсын. Имен болсын дөньялар.